Шул бәхеттә җылы бер яр, ансы безнең түбән Балтаебыз була. Түбән Балтай авылы тирәсендә яшел болынлык булган ди. Каратун авылыннан bir алпавын анда хуҗа булып торган ди. Ул бай мырза күчеп киткән чакта җирен Каратунга калдырган. Балтай халкы гадел көрәш белән болынны үзенә алдырган. Монда ял итәргә килүчеләр ике як капкадан кергәннәр. Шуңа күрә ямьле болыннарга Куш капка дип исем биргәннәр. Бу җиңүдән зур тантана ясап, халык зур җыен оештырган. Шул көннән соң Куш капка чирәме нәкъ менә шушы урын, арттарак кына бераз. Куш капка урыны булып торган, бәйрәм урыны булып торган. Ул көннәрдә Түбән Балтай халкы кунак итә-суен хәзерли, сарык суя, бәлешен пешерә. Кар базында суга гөжелди. Ширмешән буендагы авыллардан меңләгән җигүле ат килә. Әнә бүген бер атыбыз безнең райып китте, машалла. Güzel Куш капкасы белән данлы безнең ямьле Балтай яклары. Куш капкалар күчкән тарихка калган бер якты ядкәре.